Яңгынды искәртү приборы яна бер гомерне коткарган. Бұл юлы ул уттан Стәрлебаш районында яшәүче 2 яшьлек хуҗабикәне аралаган. Ошо арала олы яшьтәгеләр яшәгән йортларда яңгын сыгуы берничә районда теркәлде. Сәбәпләре нимәлә? Һаумыгыз эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Республика гадәттән тыш хәлләр буенча Дәүләт комитеты рәисе урынбасары Газиз Манапов. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Газмин Әхмәтович, бына Стәрлебаш районында шундай хәл булды, бәхеткә хуҗабикә икән. Бындай янгындар һуңгы вакытта олы яшьтәгеләрнең йортларында еш сыгып тора. Сәбәпләре нимәләр булуы ихтимал? Исенлап та үкенечкә каршы һуңгырала янгындардың, бигрәк тә өлкән яшьтәгеләрнең арасында янусы һәм һәлак булучыларның саны бермә-бер артып китте. Статистика һаннарына карасак, көн һайын бершәр үлем дип әйтәгелә һуңгырала. Һәм шуны әйтергә кирәк, ни эшләптер безнең күзәтүләр буенча һуңгырала өлкән яшьтәгеләр үзләренең өйләрендә яну осрактарын яшайды. Сәбәпләрен әгәр күзәтсәк, уларга ла анализ яһап һәгым тәһәргә була. Күп өлкәндәр яңгыр яшәйдәр, яисә парлы яшәйдәр, һәм һуңгырала үзләренең өйләренә профилактик эшләре белән булышмагандар, яисә игътибар итмәгәннәр. Ул булһынмы газ ягулыктарының тәртиптә булмавы, яисә электр сымдарының өйдә үткән элекке борынгы заманда үткәреп, хәзерге заманса талаптарга, заманса приборларга тап килмәү, шуның аркылы уларга булган басымның артуы. Хәзер электр приборларын ешрак кулланабыз, улар көчергән эштә күбрәк. Улар көчлерәк, улар күбрәк сыгым талап итә электр сымдарына, шуңа улар ялыналар, һәм уларны вакыты-вакыт белән күзәтеп, уларга профилактика үткәреп торырга кирәк әлбәттә. Сер түгел, авыл ирләрендә шулай ук утыннан ягылсы безнең мейестәребез белән кулланган райондашларыбыз, гражданнарыбыз шулай ук күп. Улардан яңгы сугу сорақтары шулай ук күп кенә теркәлә. Күгәрсен районында шул хәл булган шикелле, мейес аркаһында. Мейес аркаһында килеп сыккан хәл, хуҗа артык нык яккан һәм әлендә күзәтмәгән. Үкенечкә каршы булу сорак безнең шулай ук үлем белән тәмамланып куйды. Гадәттә ел кыш һавык килһә, һәр вакытта бына ниндидер шундый гадәттән тыш осрактар була торган. Быел кышта ул тиклем һавык булманы. Һавык булманы. Әлбәттә, шулай әйтеп китәргә кирәк. Үлемнәрнең саны елдан-ел ялап кына булса ла кәмеп бара. Мәсәлән, былтыргы ел белән сагыштырганда, быелгы ел, Аллага шөкер дип әйтергә кирәк, былтыргы ел белән сагыштырганда 10 кешегә без кешене әзрәк югалтканбыз дип әйтергә була. Былтыр бу мәлгә без 40-тан артык кешене югалткайнык. Быел статистика әзрәк безнең файдага дип әйтергә була инде. Һәм бына яңрак кына мәгълүмат булды, Благовар районында да кызганска каршы бәхетле осрактар килгән. Был осракка әгәр анализ яһасак, бында өлкән яшьлек менән берләттән шулай ук кайбер бу осракка гына түгел, гомумән райондар буйлап анализ яһасак, спиртлы эсемлектәр менән кулланучыларның үзләренең торлыктарын етерлек кимәлдә матур итеп карамауларыннан да тора. Спиртлы эсемлек эсәләр дә һәм үкенечкә каршы урында яткан килеш тәмәке тартылар, һәм был безнең шундый фаҗигаға килтергән осрактар бик күп. Газмин Әхмәтович, бына әле олы яшьтәгеләрнең янгындар сыгуы сәбәбе ул электр сымдарының искерүе булуы мөмкин тинек. Ләкин янгындар бит яңа төзелгән йортларда ла булып тора. Бына бында ничек искәртергә һуң? Яңа төзелгән һәм әле сафка индерелмәгән йортларда ошондый хәлләр килеп сыга. Төзелеш барган мәлдә вакытлы сымдар үткәрәләр. Рус әйткәндә удлинительләр куялар һәм шуның менән төрле инструментларны тоташтыралар. Ул инструментлар әлбәттә зур үзенә куәт талап итә һәм бу вакытлы сымдар ундый зур нагрузкага хан алмаган. Һәм шул аркылы килеп сыккан яңгыр осрактары була. Икенче яктан караганда төзелеш барган мәлдә әле төзүчеләр бәлки эшләгән җирләрендә тәмәке тарту осрактары бар һәм килеп сыккан төрле агастан булган ягулым материалларына улардан уттар токкан осрактары шулай ук күзәтелә инде. Шуга әгәр дә үдегезнең торлак сафка инмәгән икән, ундагы булган электр приборларга мотлак рәвештә сертификаты булган оешмалардан электр сымдары үткәртергә дигән хорам булыр, чөнки күптәр үзләренең белдеге менән, үзләренең кулдары белән эшләйләр кайбер һәм һәр вакытта бу сыйфатлы эш килеп сыкмый. Шулай ук янгын осрактары килеп сыгуга алып килә. Әйткәндәй, хәзер көнкүрешебездә күбрәк электр приборларын кулланабыз. Шулай бит бында сынапта бәлки белем җитмәү ихтималдыр да. Әлбәттә, белем җитмәү икенче яктан бәлки ниндидер кимәлдә канунияттың заманса талаптарга тап килмәү. Чөнки белүемчә, өй эчендә электр сымдары үткәрү, сертификаты булган оешмалар аша үткәрү дигән талап бүген безнең кануниятта юк. Бу бер яктан. Икенче яктан борынгы яшәгән өйләрнең исендәге электр сымдарын тикшертү
шулай ук электр менән тәэмин иткән оешмаларның илкәһендә түгел. Улардагы булган яуаплылык тик электр приборларына тиклем генә барып итә, һәм электр приборларынан эсякта кеше үзенең йортын үзе карарга тиеш. Яуаплылык хуҗаның үзендә инде, димәк. Бұл әлбәттә дөрестер бер яктан, әмма икенче яктан хуҗаның яуаплылыгы үзендә булгас, ул бөтә ергә лә җитәрлек кимәлдә барып электр сымдарын белеме лә итмәскә мөмкин, шулай бит инде. Игътибарлыгы ла итмәскә мөмкин. Өлкән яшь булһа, үзенең әлбәттә мөмкинчелеге лә юк. Әгәр дә газ приборларын исәпкә алганда, мәсәлән, газ приборларын өйдең исенә инеп, газ кадамлыктарын безнең белгечләрен тикшереп, елына бер тапкыр булса ла техосмотр, техобслуживание үткәреләр һәм ул түләүле булып тора, ул хуҗаның илкәһенә төшә әлбәттә. Электр сымдары менән дә булган хәлде шундый рәвешкә килтерү вакыт талапларының берәүгенә әверелеп бара һуңгарыла. Бына шундай бәхетле очракларның яшәеп китүе бәлки сынлап та бындай кәрәктер, бындай карарлар, шулай бит. Әйе. Бу яктан шулай ук эште дәвам итәргә мотлак кирәк. Бына приборларга килгәндә, улар сынлап та искәртүсе приборларның файдаһын ишетеп, белеп торабыз күпме гомерләрдә коткару турында. Әйе. Беләбез, категориялар бар гражданнарның, уларның кайһылары буның белән бушлай тәэмин ителә. Искә төшереп бетәйек әле, кемдәргә әлеге вакытта был приборлар бушлай таратып бирелде? Безнең әгәр статистикага килһәк, күпселек гаиләләргә республика буйлап бушлай, рус әйткәндә, автономный пожарный извещатель АПИ итеп битендә бушлай таратылып бирелде. Бу категорияларга каралгандар яңгыз яшәгәннәр авыл җирендә, күп балалы гаиләләр, быелгы елда туган балаһы булган яшь гаиләләргә бирелә. Һәм шулай ук яңа категория индерелде. Авыл хакимияте үз билдеге менән, әгәр дә ул гаилә ниндидер кимәлдә извещательләр, искәртүчеләр алучылар икәнне торырга тиеш дип анаһа, шулай ук уларга бирә. Сер түгел, бәлки яшь гаилә бер категориягә инмәгән, эссе менән булыша икән һәм улар куркыныч астында дип ана икән, уларга шундай ук извещатель бирергә хокукы бар. Ундайлар, гомумән әйткәндә, безнең авыл җирендә яшәгән бөтә гаиләләргә лә бындай извещатель кую мөмкинчелеге бүгенге көндә бар. Статистикага килгәндә, уртаса республика буйлап 70%, 75% өйдәр шундай извещательләр менән тәэмин ителгән. Һәм улар тәэмин ителә, әмма статистика безнең ике кабырлап бит инде. Бер яктан извещательләрне бирү, искәртүчеләрне бирү, икенче яктан уларны кую һәм куллану. Дөрес кулланыламы шулай? Дөрес кулланылмай. Менә һуңгы пожарларга килгәндә, әйтеп китергә кирәк, безнең быелгы елда, ел башыннан алып 31 янгыннарда 31 кеше һәлак булган. Шуларның өйләренең 31-ның 12-һендә извещатель булган дип әйтергә кирәк. Алар эшләмәгәнме? Шуларның 10-ы эшләмәгән. Батарейкалары булмаган. Батарейкалар булмаган. Стенага куеп куймаганда. Дөрес куелмаган. Дөрес куелып, безнең белгес килеп дөрес куеп киткән хәлдә лә алып ташлау сорактары бар. Чөнки кеше төрлесе була бара, өстә өйдә утырып тәмәке тарта. Төтен барала, извещатель уга камасаулай, өйдә тәмәке тартырга. Шул сорактар нык еш һәм уларды кешенең үзенең белеме, ничектер йетмәве һәм үзенең игътибарһызлык, шулай бит. Ваемһызлык. Үз тормышына нык тиешле кимәлдә карамавыннан килеп сыга. Кемдер үзенә снапта кул һелтәп карый. Бу сорактар шулай ук кирәк түгел. Димәк, был приборлар менән кулланганда, шул ук уларның яраклылык вакытын күзәтеп торырга кирәк, вакытында батарейкаларын алмаштырып торырга һәм мотлак тиешле урыннарда торырга тиеш. Улар түбәлә торырга тиеш. Улар түбәлә торырга тиеш һәм пожар сыгу куркынысы булган урындарда торырга тиеш. Мәсәлән, һәр ашырга бешергән yerдің өстендәрәк. Төтен сыкка күбрәк ашырга бешергән yerдән, яисә газ кадамлыктары эргәһеннән, яисә электр приборларының тиешле кимәлдә булмау урыннарыннан сыга бит инде. Үзе шул тирәне белеп, шунда кую мотлак кирәк инде. Һәм шулай да бунан тыш безнең республикала былтырдан башлап яңа проект сафка ина башланы. Извещатель с модульным GSM модулем дип әйтәләр русча. Күзәтәһегез аны. Улар извещательләр биргән сакта, ул извещательләрдән әгәр дә янгын сыккан осракта, янгын турында искәртмә берничә адреска шул ук мәлдә ибәрелә. Кешенең үзенең телефонына, әгәр ул өйдә булмай икән, яки күршеләренә, үзен күрәтәң инде кайһы номерларга ибәрергә, һәм урындагы булган 7DS номерларына ибәрелә. Димәк, пожар килеп сыккан осракта искәртү тавыш форматыннан тыш, тавыш форматы бар, унан тыш автоматик рәвештә МЧС хезмәткәрләренә ибәрелә. Мәлендә хәбәр ителә. Мәлендә хәбәр ителә һәм мәлендә пожар һүндерүчеләр, яңгыр һүндерүчеләр килеп итү
мөмкинчелеге арта инде. Ул хатуда бармы, алырга мөмкинме? Алырга мөмкин, әмма әлеге көндә улар хатуда кирәктер. Уларны кую, улар әлбәттә бар. Уларны кую Белгечләр белгечләр менән генә бергә башкарылырга тиеш килеп сыга инде. Былтыр елда 541 ошондый янгын извещательләре республика буйлап таратылып сыгылды. Шулай ук льготалы категориялы граждандарга инде. Мөгаен ул да шулай ук киң куллануга шулай ук инеп китер. Без дә шуга өмет итәбез. Ул шулай хәвефлек. Тагыла нинди хәвефлек саралары турында без онытмаска тиешбез. Менә тамашачыларыбыз әлеге вакытта олы яшьтәгеләрнең өйләрендә шундый янгын сорактары һуңгы вакытта артып китте дигән хәбәрдән һуң кайтып ата-әсәләренең йортларында бәлки ниндидер электр приборларын яңнан карап сыгырдар. Тагыла нимәләргә игътибар итәргә кирәк. Шунда ук сымдарда алыштыра башлау кирәкме? Әлбәттә, тәүсиратта игътибарлылык кирәк бер-беребезгә карата. Ул үзеңнең өлкән яшьтәге ата-әсәй булһынмы, күрше яшәгән яңгыз инәй, олатайлар булһынмы, яңгыз булып уларны карамасы осрактарда булу ихтимал. Шуга күрше булган сакта бер-береңә игътибарлык күпкә арттыру кирәк инде. Шул хәвефлектә бул шулай бит. Шулай. Бигрәк тә авыл җирләрендә. Чөнки үлем осрактары булган янгындар күпсерәк осракта безнең авыл җирендә була. Һуңгы янгындарга карахак 21 янгын авыл җирендә, үлем осрагы менән 7 янгын кала җирендә булган. Димәк, авыл җирендә янгыннар күбрәк була. Шуга авыл җирендә яшәгән безнең райондашларга, республикадагы гражданнарына шулай ук игътибарды арттырырга тигән үземнең теләгем булыр иде. Һәм әлбәттә, үзегезнең извещательләр тора икән янгынга каршы, уларның дөрес кимәлдә эшләйме икән? Ничек тикшереп карарга була? Әгәр дә үзенең уты янып тора икән, тулы ут менән күз кысмай икән һезгә, димәк ул эшләмәй тора. Уның яки батарейканы алыштырырга кирәк, яки ул саңланган, ул соракта извещатель тулы алыштырырга кирәк. Ул янып торырга тиеш, күз кысып торырга тиеш инде, берничә секунд тайын. Әгәр дә вакыты менән сигнал бирә башлай икән, димәк батарейка бетү үстендә тиз арада батарейканы алыштырырга кирәк. Тирә-яктагы булган, шулай ук үзегезнең төзелештәге булган электр сымдарын шулай ук карап сыгырга кирәк. Кайдалар бәлки кыска замыкание өлештәре бардыр. Улар күренеп торалар, уларны карап сыгырга кирәк. Иң һәйбәт юл әлбәттә белгес сакыртып, белгес белән берлектә рус әйткәндә под нагрузка карап сыгырга кирәк. Нагрузка биргән сакта кайсы электр сымдары йылына. Кадамлыктарга игътибар итәргә кирәк. Бигрәк тә кадамлыктарның өйдән сыгып киткән урыннарында, торбаларга тәйбез бит инде. Торбаларда күптәр йылы булган өчен нимәнәндер төреп куйлар. Менә һуңгы сорак үзенең йылы куфайкадан төреп куйган һәм куфайкадан бадланып китеп, утта сыгып, янып та өлгермәгән юллар. Төтен сыккан һәм төтендән ул сәсәп үлгән. Күпсерәк осракта кеше безнең янып та түгел, сәсәп үлә. Мәлендә өйдән сыгып өлгермәү, сәсәп ятып калу аркасында. Шул осрактарга бигрәк тә игътибар итәргә. Һәм мунсаларга мунсалыкта шулай ук мейстергә игътибар итеп, алдына тимер яелгән микән, сыгып киткән торба юлларында, тирә-ягында янгынга каршы материалдар менән обшивать ителгән микән тирә-як түбә такталары, шуга игътибар итәргә. Мунсаны артыкны кызу якмаска, ничек тә кызу мунса яратабыз без, әмма ләкин монда ла шулай ук саманы белергә кирәк инде. Мунсаның хәленә карап шулай бит. Шулай. Төзеклегенә карап. Иң мөһиме, киләһе ялдар имен өчен, хәвеф өчен дигән теләктә шулай бит. Амин, шулай булһын. Зур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙгә һәм кәңәштәрегеҙгә. Хөрмәтле тамашасылар, Республика ғәҙәттән тыш хәлдәр буйынса Дәүләт комитеты рәисе урынбаҫары Ғәзиз Манапов һөйләштек. Иғтибарығыҙға зур рәхмәт, ялдар имен өчен.